Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи исән вакытында туган көнне үткәрмәде. Пәйгамбәребез үлгәннән соң, безнең өммәтнең иң хәерле кешеләре, иң хәерле пәйгамбәребез Абу Бакр. Абу Бакр 2 ел хәлиф булды. Ул пәйгамбәребез туган көн үткәрмәде. Аннан соң Умар булды, хәлиф. 16 ел буе ул үткәрмәде бу әйберне. Аннан соң булды Усман радиаллаһу анһу, ул моны үткәрмәде. Аннан соң булды Али, аннан соң булды башка, башка, башка сахабаларыбыз, аннары халифләр булды. Алар берсе дә бу әйберне үтәмәде. Бәлкем, 4 гасырга хәтле моны мөселманнар белмәде. Моны мөселманнар, имамнар, галимнәр бу әйберне бар дип тә белмәделәр. Әмма иң беренче булып каян килеп чыкты соң бу? Бу килеп чыкты Мисыр җирендә Фатыми дигән дәүләттә. Шиит дәүләтесендә. Чөнки 3-4 гасырларда Мисырны басып алдылар шиитлар, фатымитлар һәм үзләренең бәйрәмнәрен, үзләренең батыл Диннәрен тарата башладылар, каберләрне төзи башладылар, һәм ширк анда пәйда булды, һәм башка-башка афәтләр пәйда булды, һәм шул афәтләрнең берсе пәйгамбәрнең туган көнен чыгардылар шушы көнне, шул вакытта, шул заманда. Ә моңа хәтле мөселман өммәтендә, мөселманнарның галимнәр каршында, имамнарында бу әйбер гел билгеле юк иде. Дүрт мәзһәбнең берсендә дә бу әйбер юк. Әбу Ханиф мәзһәбендә дә, Әбу Ханиф үзе 150 нче елны үлде. Ул аның бар икәнен дә белмәде. Әбу Ханифтан соң 200 елдан соң килеп чыккан хәл бу. Шәфи мәзһәбендә дә, Әхмәд мәзһәбендә дә, Малики мәзһәбендә дә. Һәм аңа булган имамнарда, тәбиннәрдә бу әйбер билгеле булмады. Әмма ләкин 4 гасырда бик тә бозык кавымнан, шиитлардан килеп чыкты. Аннан соң бу күчте суфиларга һәм бу бара-бара һәм ни кызганыч бүгенге көнгә килеп җитте. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әйткән хәдисләре төгәлгә төгәл туры килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Сез үзегезгә хәтле булган кавымнарга иярерсез. Алар артыннан барырсыз, хәтта алар елан тишегенә кереп китсәләр дә. Елан тишеге бик тә, бик тә куркыныч булса да, афәтле хәл булса да, ләкин ни кызганыч, мөселманнар алар артыннан ияреп кереп китәләр. Сахабалар сорадылар: "Я Расулаллаһ, кемнәр соң алар безгә хәтле булган кешеләр? Яһүдләр һәм насаралармы?" Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кем тагы булсын?" ди. Һәм ни кызганыч, менә шушы хәл инде. Ничек христианнар алар Гыйса галәйһиссәламнең туган көнен билгеләп, аңа бер көн куеп, мөселманнар да шушы хәлне кабатлый башладылар аннан. Бу хәл бер дә булган әйбер түгел, бәлкем аннан соң килеп чыккан хәл. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи икенче хәдисендә әйтә, кемдә кем безнең динебездә яңа әйберне уйлап таба икән, һәм безнең динебездә ул юк икән, бахварат, ул инде кире кагылган. Аллаһ каршында ул гамәл кабул түгел. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, Әл-яума акмальту ләкум динакум. Чынлыкта бүген мин сезгә динне тутырдым. Башка артык әйбер кирәк түгел. Менә динегез тулы, пәйгамбәр вакытында.